Бездә татарда әйтем бар. Кул түгел инде. Оста куллыкта да югалмас ди. Менә мин теге төрки халыклар, мин Казак арасында бераз тыргачмы, шуңа күрә бәлки Оренбур өлкәсендә шуңа күрә алар тормышы белән кызыксынып йөрим. Базарга барсам да алар мине шул таҗиклар, алар белән сөйләшәм. Мәсәлән, Таҗикстанга бардым инде, 2 атнага командировка барып кайттым. Хәзер менә төркмәннәр монда. Мин караштырып торам, алар нинди эштә йөриләр. Менә берсе чәч тарашханада эшли. Ул педагог институтына укыды да, анда ул вакытта бик күбие нәрсә математик ягыннан укыган, әмма ул аны